Her vaxtdagı Büyük Tatar tilində isənmisiz deyib dəşəm sizə min Gülnaz Səfərova. Siz muzikal qoymaq tapşırığını qarıysınız. Əgər yer yüzündə xатын qız bulmasa, akşanın bir niddə qiyməti qalmaz idi deyən bir aqıl yəsi. Şuna istə bəli turmuşunun da məğnəsi qalmaz idi deyib üstər idim min. Bugün 8 Martqa sanavlı günlər qalıb barğanda biz tapşırığımızı əlbəttə indi güzel zatlarga, xатын qızlarga bağışlarımız. Populyarlar unlığın bugün Zülfət Nurov hem Albina Karmashova aşıb jibərə. Zülfət xатын qızını bəxtli ituş üçün nə işlərə degan soravını işitib alğaç, fəlsəfi yaxdan yaxın kelib cavab verirgə tırışdı. Xatan qızlar türlü bula deyib başlab jibərdi. Şuna görə bəxt formulası da bir günə tügül. Bütün dünya bizə nindidir şablonlar tağırğa tırışa. 90 60 90 bulu xatan qışını başına kirdi. Hem əgər ul mənə erişə olmasa əlbəttə keyifsizlənə, kompleksləri barlıqqa kelə başlayır. Andi xatan qızını bir günə iradda bəxtli ita almay. Uzun nişik bar şula yaratqan xатын qızını bəxtli itu big jingil deyib altın kengəşlərin dizib getdi Zülfət Nurov. İndi Zülfətin kengəşlərindən jırına əylənib qaytıq. Tapqır toyып тұрмыштан Yolға шықтым, yurtым ташлап Кері қайтам, юқсынып хаман Міңді бірге қабат башлап Кері қайтам, юқсынып хаман Міңді бірге қабат башлап Мені күті, менім ұлым Жанымдағы көз нұрым Оның үшін ешім бұл жерде Күтер мені, менің yolым Мені күті, менім ұлым Жанымдағы көз нұрым Оның үшін ешім бұл жерде Күтер мені, менің yolым Мен тапқыр ташлап йортымны Шетке кеткен бір юлаушы Тек мен қат кеткені бұрылсам Қайтар орының болсашы Тек мен қат кеткені бұрылсам Қайтар орының болсашы Мені күті, менім ұлым Жанымдағы көз нұрым Оның үшін ешім бұл жерде Күтер мені, менің yolым Мені күті, менім ұлым Жанымдағы көз нұрым Оның үшін ешім бұл жерде Күтер мені, менің yolым Мен мың тапқыр юлларны ташлап Кері қайтқан бір сабыйман Юлда түнні, үйімді күнні Негедір хаман саныйман Юлда түнні, үйімді күнні Негедір хаман саныйман Мені күті, менім ұлым Жанымдағы көз нұрым Оның үшін ешім бұл жерде Күтер мені, менің yolым Мені күті, менім ұлым Жанымдағы көз нұрым Оның
Ölüm yolum. Чулпан Ахмадjanova 8 martni eng yaratgan bayrami deb atadi. Bu kunni nididir tılsım var deyil. İratlar şul kadar ihtibarlı bu kunni. Nishlab 8 mart yılga birgina bo'la deb uftana jirshi. Uftana ham hit paradda jirli. شده مين مشان شيكسس ورشاطلق نور لقراش كينا شاقل سوزة كونغلشن اوزة برصافلق أتياني نازن طيب ياشو Бәхетімнің сурдан сурасы Йөрәгімдә сізінің үшін яши Хөрмәтімнің шексіз олысы Uzun ömür selametlek dilim Yəmli bulsan hər bir gününüz Kümelməsən yıllar avazına Şəşə qatsın durmuş gülügüz Ədiyəni nazın tıyıb yaşav Бәхетімнің зурдан зурасы Йөрәгімдә сізінің үшін яши Хөрмәтімнің шексіз олысы Gürlәп, яшигәле җырлап Уран түрдән күңел түрендә Әлдә ярай сез бар диеп һәр чак Кабатлыймын менә бүгендә Әтияни назын тыйып яшәү Бәхетімнің зурдан зурасы Йөрәгімдә сізінің үшін яши Хөрмәтімнің шексіз олысы Әтияни назын тыйып яшәү Бәхетімнің зурдан зурасы Йөрәгімдә сізінің үшін яши Хөрмәтімнің шексіз олысы Хөрмәтімнің шексіз олысы 8 basqычка урнашкан Анастасия Макарова хатын кызны бәхетле итү өчен аны ишетә, тыңлый белергә кирәк дип саный. Хатын кыз белән исәпләшеп, аңа игътибарын кызганмаган Ират үзе дә дөньяның иң бәхетле кешесе булачак ди ул. Исегездә калдырдыгызмы, Иратлар? Şiitelerinin şiite tesleri, şiilerinin tatlı izleri, emsendiram,
Тик йөрәккә кирәк җырларым, киң иделен норман кырларым. Булсын гына, булсын гына. Татарстан, татар иле, бәхетемдә синдән аман. Ватаным таный һәм улым, синдә яшим, синдә янам, синдә яшим, синдә янам. Шал кызының якты урамы, изге болгар сөя болары. Йөрәгемдә, йөрәгемдә әйләнә син өмет хыялым. Мин ял исәп биек хыяным. Үзәгендә, үзәгендә җиде ятлар алып ташынмас. Ерак китсәм җаным кичермәс. Сагышым син, сагышым син. Татарстан, татар иле, бәхетемдә синдән аман. Ватаным таный һәм улым, синдә яшим, синдә янам, синдә яшим, синдә янам. Язмышым син, язмышым син. Татар иле, бәхетемдә синдән аман. Ватаным таный һәм улым, синдә яшим, синдә янам, синдә яшим, синдә янам. Җырмың дөньясында тирбәлүебезгә карамастан, конкуренция хакында да оныта алмыйбыз. Әнә шул конкурентлык бүген киләсе позициядәге җырчыбызга хит-парад ишекләрен япты. Әле суда, әле кыя бакаңда, ник мәхәббәт газаплыйсың, санап мине тотканга. Ник мәхәббәт газаплыйсың, санап мине тотканга. Һәр тапшыруның шәп моменты бар. Ул премьераны каршы алу. Рәхим итеп, каршы алыгыз. Барам әле урам буйлап, нидер уйлап. Эре-эре карлар ява, уйнап. Күз камаша аклыклардан, сафлыклардан, саф хавасын булмый, туйып кичтә сулап. Яндырмашы Раббым сагыш утларында, дөнья матур бары парлап атлаганда. Янәшәдә һәрчак булсын аклык, сафлык, китерсеннәр туар көннәр бары шатлык. Барам әле урам буйлап, хискә чумып, мондый матурлыктан булмый һич тә туйып. Бәхет бит ул һәр чак безнең янәшәдә, яши белү ничек рәхәт
шуны тоеп, яндырма шырабым сагыш утларында. Dünya матур барып парлап атлаганда, янәшәдә һәр чак булсын аклык, сафлык. Китерсеннәр туар көннәр бары шатлык. Атлыйк әле урамнарны парлап, кадерен белеп булган чакта янда парлар. Артыбыздан һәр чак калсын парлы эзләр, ташып торсын күңелләрдән матур сүзләр. Яндырмачы Раббым сагыш утларында, дөнья матур барып парлап атлаганда. Янәшәдә һәр чак булсын аклык, сафлык. Китерсеннәр туар көннәр бары шатлык. Янәшәдә һәр чак булсын аклык, сафлык. Китерсеннәр туар көннәр бары шатлык. Хатын-кыз җир йөзендәге матурлыкны күрә белергә өйрәтүче нәфис зат дип сүзен башлады Айгөл Зиянгирова. Ирне иреткәндә, юк иткәндә хатын-кыз дип юкка гына әйтмиләр. 8 март бәйрәм көнлегенә булса да, иратлар безнең эшләрне үзләре башкарып куйсалар, бик шәп булыр иде дип елмая ул 3 бала әнисе. 8 мартка алган иң зур бүләк итеп ул шушы көнне туган сабыен саный. Naz bulur Akış qanatıda yuşa xatım, Ak qavrıday hislərgə dolub. Ak qanatlı hislərim topuna, Tiksinə yüreğim aşkına. Bəxtli yollar biz aşıq canlar, Ömrün boyuna yaratkına. Ak qanatlı hislərim topuna, Tiksinə yüreğim aşkına. Bəxtli yollar biz aşıq canlar, Ömrün boyuna yaratkına. Düzə almay hislərim taşuğa, Məhəbbət taşqınday sibilə. İki yalqın birgə dürləb yanıb, İki yürək birgə jilkinə. Ak qanatlı hislərim tolpuna, Tiksinə yüreğim aşkına. Bəxtli yarlar biz aşıq canlar, Ömrün boyuna yaratkına. Ak qanatlı hislərim topuna, Tiksinə yüreğim aşkına. Bəxtli yarlar biz aşıq canlar, Ömrün boyuna yaratkına. Күкләремдә парлы кышлар маңа, Җаным тулы саф бәхет җыры. Ике чишмә әйтерсең кушылып, Җырлап аккан ишелә җыңа. Ак канатлы хисләрем талпына, Tiksinә йөрәгем ашкына.
bizi g'ashib jonlar Ömrün boyuna yaratkına Ak kanatlı hislerim kalbına Tizime yüreğim aşkına Bəxtli yollar bizi g'ashib jonlar Ömrün boyuna yaratkına Bəxtli yollar bizi g'ashib jonlar Ömrün boyuna yaratkına Әмінә Филус Қахиров хатын қызны бәхетле итүнең гап-гади формуласын белә һәм сезнең белән дә бүлешә. Ул да булса ярату һәм игътибар килешми булдыра алмый. Birgalab sirlaymiz qo'shiqni, ayda qiz. Жаным моңнар тулы, әйтер сүзім қалды. Bir мәл барысы, юғалды, қайларда, бүгін сен қайларда, қайдан іздем сені, құяшта айларда. Киіп қаз юллары, юғары, исімін қабатлап, санимын йылдызларына. Киіп қаз юллары, юғары, исімін қабатлап, санимын йылдызларына. O'tgandan javobni bilaman izlaysan, ko'p narsa o'zgaradi, nek shuni sezmaysan. Men boshqa, sen boshqa, dema sen yozmishqa, ko'ngillar ushag'an yaraldi oqishqa. Kiyib qoz yo'llari, yuqori, ismim qabatlab, saniyman yıldızlarına. Kiyip qoz yo'llari, yuqori, ismim qabatlab, saniyman yıldızlarına. Kiyip qoz yo'llari, yuqori, ismim qabatlab, saniyman yıldızlarına. İsmim qabatlab, saniyman yıldızlarına. Hazır! Әмінә яшь башқаручы Зарина Асылкаева үшін 8 мартқа иң шәп бүләк ул чәчәкләр булып чыкты. Ләлә чәчәкләре булса тагы да яхшырак. Алар яз символы дип белдертте кыз. Әлегә 8 мартка алган иң шәп бүләге ул телефон икән. Аны Заринәгә
әтисе бүләк иткән. Жегілері шау-шашкәді, қоран инди матурлық. Менің көңілімді шундый, оқытна тоқтатырлық. Қолық шушы матурлықта, қолық шушы шейлерді. Риза ялған мәхәбәтні, жырлар етіп көйлерге. Сингіна, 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 елмайыркам күлгіні. Бәхітлі болып яшәрге. Şaklı ulan nerede? Qalsın bizning izimiz. Tik birga baxtli degan, shunga oshsin so'zimiz. Singina, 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 yilmayirkam kulgini. Baxtli bo'lib yasharga. Sen keragim bilgini. Singina, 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 Жыршы ерке хатын қызны үйнің нұры деп саны. Кішкіне шағымда не бір-екі гіне күнге болса да, үйден кеткен вақытта солқын болып тұйылайды. Бұл менің көңіліме кіріп қалды. Хатын қыз ол ғаиләнің жүрегі. 8 мартқа ерім тәмлі етіп, ертеңгі аш әзірлеп, шешек бүләк етсе, мен ашыл бик жете. Мен бүләклер deyip, есі кете тұрған хатын қызлар әтіне кірмем дей жыршы. Енді жыршының сөзлерінен жырына көшек. Qadalğan, aşıp ütken okuna. Ardı yürek, ordı minən
Muzikal qo'ymay hit paradini davom etib, oldagi pozitsiyaga ko'chamiz. Xotin qizil ilohiy zot. Onun әни булуы үзен итра. Ул үзендә бик күп профессияләрне берләштерә. Ә бәйрәмгә хатын кызга үзе теләгән шәп бүләкне алып бирергә кирәк дип саный җырчы Илнат Фәрхуллин. Taşı canlı aşey Resimini yası başlayın Arayırak vakit ütmi Ersiz yürekniktir tüzmi Aksirinlerine kürdüm Sirin mehabet getirdim Sirin şeşkeleri aşa Sinadaki yerler ürdüm Aksirinlerine kürdüm Sirin mehabet getirdim Sirin şeşkeleri aşa Sinadaki yerler ürdüm Lara la lay lara la lay lay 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 Bizning yollar ötken yıllar İsten çıkmay izge oylar Bakşadagı ak sirinler Bizning torunda sililer Ak sirinlerine kürdüm Sirin mehabet getirdim Sirin şeşkeleri aşa Sinataki yerler ürdüm Lara la lay lara la lay lay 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 Ak sirinler sirinler Ay sililler sililler Balaga konugan sandıgaçlar Bizden jırlarını gililer Ak sirinlerine kürdüm Sirin mehabet getirdim Sirin şeşkeleri aşa Sina tekeyyeler ürdüm Ak sirinlerine kürdüm Sirin mehabet getirdim Sirin şeşkeleri aşa Sina tekeyyeler ürdüm Sirin şeşkeleri aşa Sina tekeyyeler ürdüm Lara la lay lara la lay lay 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 Bu adnanın 10 pozitsiyasi indi belgilendi. Tizden biz absolut liderini da ilan eterbiz. Ya, nindi farazlarınız var? Siz onun kim ikenin uylay turgan arada biz hit paradda qatnaşgan har bir artistni yangadan barlap çıqyk. Kiri qaytam yo'qsinib hamon Mingda birga qabat boshlar أتياني نازم طيب يشو باخت من الصور دان الصور Yanashada harishot bo'lsin aqli safliq Yitirsinlar tuvar günlar bari shodliq Oq balatlı hislerim topuna Tizime yüreğim aşkına Baxtli yollar biz boshimiz jonlar
кулы, әйтер сүзім қалды, бір мәл барысы, юғалды. Сингена, елмайыркам күлгенә, бәхетле болып яшәргә, син кирәгем белгәнә. Bir ягымда кыяр, bir ягымда упкын, йөрәккә кадалган, ашып үткән укына. Күңел ташы жанны ашай, рәсемеңне ясый башлайым. Ара-йырак вакыт үтми, әрсіз йөрәк никтер түзми. Birinchi o'rin Danir Sabirovniki. Danir гаиләсендә кызлар күплеген сез инде беләсез. Кызларның да ниндиләре бит әле. Һәрберсенә бүләк әзерләп, игътибарын мулдан бирә универсаль артист Danir Sabirov. Рәхмәтебезне белдерәбез. ТНТ каналы ашада белделәр, ишеттеләр. Илнат Фархуллин язган җыр бүген җырлады. Талларым елап кала. Ак күлмәгең хәтеремдә, сулышымда исләрем, кичен ятып ирдән торсам, телемдәге ис бергәләп, талларым елап кала, сиңа барган юлларда, яратуым шын күңелдән, зинһар ялгыз калдырма. Талларым елап кала, сиңа барган юлларда, яратуым шын күңелдән, зинһар ялгыз калдырма. Зәңгәр тимәк төшеп калган кызыл пута биллегедә, миңа мәңге онтылмаслык эз калдырдың күңелдә. Талларым елап кала, сиңа барган юлларда, яратуым шын күңелдән, зинһар ялгыз бергәләп. Талларым елап кала, сиңа барган юлларда, яратуым шын күңелдән, зинһар ялгыз калдырма. Якын дусларымның берсе Роберт Халилов. Видео операторым да әйтер исемен белмим, гафу. Ак күлмәгең хәтеремдә, сулышымда исләрем, кичен ятып ирдән торсам, телемдәге исемең. Талларым елап кала, сиңа барган юлларда, яратуым шын күңелдән. Зал кушылыр микән? Сиңа барган юлларда, яратуым зинһар ялгыз, яратуым шын күңелдән, зинһар ялгыз калдырма. Менә шулай итеп бәйрәм чыгарылышыбыз ахырына якынлашты. Мин дә үз чиратымда сезне, хөрмәтле хатын-кызлар, язның иң беренче бәйрәме, халыкара хатын-кызлар көне белән котлап, бары тик иң яхшы, иң изге теләкләрдә калам. Исегездә калдырыгыз, хатын-кыз бәхетле булырга тиеш. Шуннан башка без беркемгә дә бер нәрсә тиеш түгел. Бәйрәмнәрегез матур үтсен. Мин Гөлнә Сәфәрова сезнең белән сау булаша.